Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, Олга Тоба койбір темалар турында. Авыручылар саны арта, Чаллыда тагын 6 кешедә коронавирус ачыкланды. Үз изоляция белән бәйле рәвештә күп өлкәләрдә эш барышы үзгәрде. Такси хезмәте нинди үзгәрешләр кичергән? 23 апрельдә беренче тәравих намазы укыла, 24 апрельдән ураза башлана. Мөселманнарга изге айда нинди киңәшләргә колак салырга? Чаллыда коронавирус белән авыруның 6 яңа очрагы теркәлде. Татарстан Республикасында тәүлек эчендә 57 COVID-19 белән зарарлану очрагы ачыкланды. 7-се читтән кергән, 50-се авырулар белән якын элемтәдә булу нәтиҗәсендә. 4 пациент хастаханәләрдә, 53 кеше өйдә дәвалана. 23 апрельгә Татарстанда барлыгы 412 коронавирус белән зарарлану очрагы теркәлгән, шуларның 73-е Чаллыда. Акульчев җитештерү заводларында кешеләр зарарлану фактлары юк, барлык очраклар да үз изоляция вакытында ачыкланган. Бу хакта компаниянең башкарма директоры Айдар Кәримов хәбәр итте. Аның сүзләренә караганда, 4 хезмәткәрнең хәле уртача, 7-се җиңел формада авырый, 3-се симптомсыз. Кәримов әйтеп киткәнчә, компания хәзер бик зур югалтулар кичерә, чөнки җитештерү куәтенең 30%-тан ким өлеше эшли, персоналның 80% изоляцияләнгән. Хезмәткәрләр шәхси саклану чаралары белән тәэмин ителгән. Аның сүзләренә караганда, барлык продукция куркынычсыз, хезмәткәрләрнең эш урыннары бер-берсеннән 2 метр ераклыкта оештырылган, эш вакытында һәр кешенең тән температурасы һәр 4 сәгать саен үлчәнелә. Вакытта автобуслары дезинфекцияләнә. Мы всегда работали согласно утвержденных нормативов и за эти рамки никогда не выходили. У нас все обрабатывается, дезинфицируется. То есть мы обрабатываем как сам продукт, так и упаковочный материал. Более того, у нас упаковка, она автоматизирована, то есть использование человеческого труда у нас там минимизировано. Ата-аналар бәлик булмаган балалар өчен пособие алырга мөмкин. 1 марттан соң эштән китеп, мәшгульлек үзәгенә исәпкә басучылар 18 яшьтән кечерәк һәр балага ай саен 3000 сум акча алачак. Бу акча эшсезлек буенча пособиенең теләсә нинди күләменә өстәмә булып керәчәк. Гаиләдә 2 эшсез ата-ана булса, түләвенә берсе генә алачак. Бу пособие 3 ай дәвамында 1 апрельдән 30 июньгә кадәр түләнә. 22 апрельгә Чаллыда рәсми рәвештә 2958 кеше эшсез дип танылган. Сейчас, пока мы запрашиваем копии свидетельств у наших безработных, но, может быть, в скором, вот обещает, что пятница или в понедельник следующей неделе появится какой-то механизм, который ускорит сведения нам о детях, у кого какие, сколько детей, мы начнем выплату именно по пособию на детей. Плюсом, сказала, к пособию по безработице. Үз изоляция белән бәйле рәвештә күп өлкәләрдә эш барышы үзгәрде. Хезмәт күрсәтү өлкәсендә бу бигрәк тә сизелә. Аның иң популяр тармакларының берсе такси хезмәте. Таксистларда эшләргә рөхсәт иткән махсус белешмәләр булырга тиеш. Бу пассажирларга да кагыла. Теманы Эльвина Андрова дәвам итә. Үз изоляция режимы башлангач, таксистлар битлек һәм перчатка киергә мәҗбүр булды. 10 сәгатьле эш көнендә алар 5-6 битлек алыштыра. Машиналарны да махсус юу урыннарында гына түгел, үзләренә дә дезинфекцияләргә туры килә. Машинаны һәрбер клиенттан соң җилләтәбез, антисептиклар белән обработка итәбез. Кешеләрнең йөрүе әзәйде хәзер, 75%-ка, наверное, кимегәндер кешеләрнең йөрүе. Ишек тоткалары, утыргычлар һәр клиенттан соң мәҗбүри рәвештә эшкәртелә. Хәзер таксида 2 олы кешедән күбрәк йөртергә ярамый. Алар белән бер бала булырга мөмкин. Әгәр гаиләдә 4 кеше икән, аларның барысын да утырта алмыйбыз, ди таксистлар. Шәһәрнең таксопаркларының берсе медицина хезмәткәрләрен ташуны оештырды. Моның өчен 25 машина бүлеп бирелгән. Һәрбер таксист медицина тикшерүе узып тора. Барлык куркынычсызлык чаралары да үтәлә. Эльвина Андрова, Ленар Султанов, яңалыклар. Торак йортларның беренче катларында алкомаркетларны ябырга мондый үтенеч белән Чаллылар шәһәр җитәкчелегенә берничә тапкыр мөрәҗәгать иттеләр һәм ниһаять төбәкләр шундый вәкаләтләргә ия булдылар. Дәүләт думасы торак йортларда алкомаркетлар урнаштыруны тыю турында закон проект кабул итте. Бу хакта Дәүләт думасы депутаты Әлфия Кагогина хәбәр итте. Тулырак алдагы сюжетта. Чаллыда торак йортларының беренче катларында алкомаркетлар шактый. Халык сүзләренә караганда, мондый кибетләр янына еш кына эчәргә яратучылар җыела. Алар шау-шу куптары һәм сугыша. Тик шәһәрдәшләрнең мөрәҗәгатьләрен канәгатьләндерергә шәһәр хакимиятенең хокукы юк иде. К сожалению, сегодня, 1 апреля 2020 года, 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 1 апреля 2020 года
федеральное законодательство не позволяет мэру города или исполнительному комитету прямым образом влиять или запрещать на продажу алкогольной продукции. Шәһәрдәшләрнең даими шикаятләрен нәтиҗә китерде. Дәүләт Думасы Федерациясе Советы белән берлектә төбәкләргә алкоголь кибетләре читләренә торак йортларда яки янәшәдәге территорияда урнашуны тыю хокукын бирә торган законопроект хуплады. Могут быть введены дополнительные требования региональным законодательством к работе таких заведений, вплоть до полного запрета. Особо отмечу, что законопроект не нарушает права добросовестных предпринимателей, но защищает спокойствие и здоровье граждан. Россия президенты кул куйганнан соң яңа закон үз көченә керәчәк. Лилия Гатина, Валерия Новожилова, яңалыклар. Жылыту сезоны дәвам итә. Әлеге температура режимы торак йортларга җылылык бирүне туктатырга мөмкинлек бирми. Бу хакта башкарма комитеты җитәкчесенең беренче урынбасары Илья Зуев хәбәр итте. Шулда җылылык һава температурасы 5 көн дәвамында 8 градусында ким булмаган очракта сүндереләчәк. За последние 10 лет самое раннее мы отключались 23 апреля, самое позднее 10 мая. Поэтому в этом интервале мы пока находимся, у нас ничто не предвещает ухудшения какой-то ситуации, поэтому выберем оптимальную дату, чтобы горожанам было удобно и комфортно, чтобы мы и не перегрели, и не заморозили. Мөселманнарның изге Рамазан айы башлана, ул 30 көн дәвам итәчәк. Ай дәвамында мөселманнар ураза тоталар, Коръән укыйлар һәм изге гамәлләр кылалар. Теманы хәбәрчебез дәвам итә. Изге Рамазан айы ислам динен тотучылар өчен мөһим. Мөселман кардәшләребез ай дәвамында ураза тоталар, игелекле эшләрдә катнашалар, мохтаҗларга ярдәм күрсәтәләр. Әмма ситуация белән бәйле рәвештә Рамазан айы вакытында Татарстанда барлык чаралар да дистанцион режимда узачак. У нас есть таравих намаз, который мы выполняем только в священный месяц Рамадан. Они тоже будут читаться только в домах. И второе, вот эти разговения, они тоже будут проходить только в своих домах, иншаллах. Также мы подключимся в онлайн-режиме, чтением Коранов и проповеди, и уроки по исламу, иншаллах. Призываем всех мусульман поститься ради Аллаха, не ради здоровья, не ради чего-то, только ради Аллаха, и чтобы Аллах принял наш пост и дал нам все блага. Рамазан айында ураза тоту яше туры килгән һәм сәламәтлекләре буенча чикләүләр булмаганнар өчен мәҗбүри. Кояш баеганчы ашау, эчү, тәмәке тарту, дарулар кабул итү якын мөнәсәбәтләрдә булу тыела. Рамазан айы дәвамында андый мохтаҗларга көн саен ярдәм итәргә, аларга садака түләргә тиешләр. Аның күләме 100 сумнан 600 сумга кадәр тәшкил итә. Лица, которые на сегодняшний день в состоянии острой болезни находятся, послеоперационные больные, а также такие хронические заболевания, как сахарный диабет, туберкулез, таким стоит воздержаться. Лица более глубокого пожилого возраста, также, которые себя чувствуют очень плохо, им стоит тоже воздержаться от держания поста. Изге Рамазан айы 23 майга кадәр дәвам итәчәк. Лилия Гатина, Ленар Султанов, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Сеть салонов красоты «Креатив» работает для вас. Мужские, женские, детские стрижки и многое другое. Tatmedia.ru. Подписывайтесь онлайн на газеты и журналы легко и быстро.